Бу көн шын иратлар ватанның шын патриотлары, диңгез хезмәте романтиклары бәйрәме. Матрос һәм старшиналар, мичманнар, офицерлар, генераллар һәм адмираллар бу көнне елда көтеп ала. Ничә еллар үтсә дә диңгез истән чыкмый, чөнки яшьлекнең иң матур вакытлары шунда үткән. Бу кадерле вакытлар. Һәр вакыт истә. Иң элек Североморскида служить иттем, аннан соң Балтикада инде. Төрле илләргә барырга туры килде. Күңелдән чыкмый инде. Шуңа әле картайып бетсәм дә һаман яшьләр янына киләм. Яхшы эмас, хезмәт итеп кайттым. Ике тапкыр Русска кайттым. Барса әйбәт булды. Барса. Барып кайтасым килә яңадан. Үзем акбыйында үскәч, суны яратам. Североморскида хезмәт иттем. Диңгезләр, океаннар кичтек. Северный флотның флагман кораблисында хезмәт иттем. Авыр булды, но горурланам, үкенмим. Диңгез флотында хезмәт үткән мөселманнарның җирлектәге җитәкчесе Ринат Исламов та тәбрикләүләрен җиткерде. Җирлегебездә бу бәйрәм быел 4нче мәртәбә билгеләп үтелә. Юбилей елын киләсе елга мемориаль комплекста һәйкәл ачып тантана итәргә планлаштыралар. Мөселмгә данлыклы якорда кайтып төшәргә тиеш. Диңгез сагындыра сүздә югынса. Мондагы чисталык, мондагы һава, саф һава. Корабльләрне күрүбез бер мөҗиза инде. Мондагы балыкның шуды юк, чиге юк. Шул хезмәт белән торган янда. Океан уже инде мировой океан дип атала. Бу патруслар, нипешләр, аралашып яшибешләр белән команданы. Үкемим служитканым, хезмәткәрмен. Мен үзем Москва пехотада служиттем, 19-нчы елдан 20-нче елга кадәр. Тыйм республикасында, Севастополь шәһәрендә. Бер ел эчендә, бер ел тизенә үтте дә китте. Җылы якларда служиттем, рәхәт булды. Кайткач та кирегидәс килгән инде. Рәхәт служу булды. Иске Карамал авылында гомер буе укытучы булып эшләгән Марсель Юнусов бәйрәмгә оныгы белән килгән. Диңгез хезмәтеннән киеп кайткан 54 еллык формасын бу көнне оныгы кигән иде. Төньяк Амурда хәрби хезмәтен үтәп кайткан Марсель абый истәлекләре белән уртаклашты. Еллар үтсә дә диңгез һавасы үзенә тарта ди бәйрәмдә катнашучылар. Хәрби моряк исемен горур йөрткәннәр һөнәри бәйрәмнәрнең икенче өлешен табигать кочагында уздырдылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.